Узган атнада җирлегебездә юл-транспорт һәлакәтләре саны кискен артты. Районның ДАИ хезмәткәрләре хәбәр итүенчә, узган атнаның җомга көнендә генә дә Мөслимебездә 5 юл-транспорт һәлакәте теркәлде. Шунысы сөенечле, аларның барысы да механик характерда. Ә атна дәвамында теркәлгән юл-транспорт һәлакәтләре саны барысы уникене тәшкил итә. Әйдә, әйдә, абзый. Җыла күрмә. Каян килештең син монда? Сездә менә алкоголь исе килә. Мин сине отстранить итәм хәзер. От управления транспортным средством. Менә шунда калдырган инде машинаны. Юк, инде әле аны бер алга чигәсе, бер артка чигәсе. Менә машина шунда куйган да, керегез ятыгыз. Нигә моны әйтеп йөрисез соң? Былтыр ярты ел эчендә 35 кеше эләккән булса, эчеп идарә иткән өчен иткән. Быел ярты елга 58 кеше эләкте. Боларның күпчелеге эш урыннарын югалталар. Соңгы арада эшкән килеш идарә иткән хатын-кызларыбыз очрамый башлады. Хатын-кызлар өйнең тоткасы эчеп рульгә утырмасыннар иде инде. Артына спиртлы эчемлекләр кулланып утыручылар саны кимеми. Бик күпләр спиртлы эчемлекләр куллану сәбәпле, төшемле эшсез дә калалар. Тик бу гына аларны туктатмый. А, мин уже эшләмим. Нәмәгә эшләйсең? Әле иртәгә эшләйсең, нәмәгә эшләмәйсең? Эшләмисең. Әле нәрсә инде? Решенный все? Иртәгә түгел, нигә иртәгә түгел? Не, гомерлеккә наверное, решенный. Нигә гомерлеккә? Гомерлеккә түгел. Миллиарым. Машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителеп, зур суммада штрафка тартылу гына бер нәрсә әле. Правасыз килеш кабаттан руль артына тоткарланып, янәдән саллы штрафка тартылалар. Андыйлар 15 тәүлеккә кадәр сак астына алына яисә 30 мең сум күләмендә штрафка тартыла. Сигнал бир. Өргән булсам чыкмый бер бергә. Бирмәйт, өргә тотла әйтә. Әйдә, Шуңа да өрмәйт булам. Өрәсеңме? Прибор, менә безнең приборга өрәсеңме? Менә чисто мушлык куям. Мин бу вообще ышанмыйм бер бергә. Юк, ышанмасаң, больницага алып төшермен. Бер барсаң мине кем кайтара тагын? Ойнык булса без кайтарабыз, исерек булсаң каласың, башланма. Коп та озак Юк, өрмим. Отказываешься? Отказ бирмим. Юк, бәй мин сиңа приборга. Видеоны убрать башта. Видео яздырылып тора. Я, мин бу видео астында бер дә эшләмим вообще. Подпись куймыйм. Видео астында. Монда вообще отказ полный. Ойнар абый, извини, отказ. Отказ. Ярар, безнең приборга өрмисең. Отказ полный. Әйт, безнең приборга өрмисеңме? Сезнең приборга не доверяю, потому что көн саен исерек өрә, шуңа өрмим мин. Больницага барасыңмы? Син монда камерам бараймы? Бар. Бөтен йөргәнең дә бар, бөтен йөргәнең дә бар. Вообще мин каламыйм. Шуңа анысын әйтә алмыйм. Подпись куясың. Син, син үзең кулыңда бит әйбер. Минем кулда менә постановление, протокол направление. Төшергән дип дигән. Ансы төшерелгән законный. Менә, больницага барам дисәң, надо согласен дип яз, бармасаң, не согласен дип яз. Менә, ручка тот. Ләкин безнең халык бер-берсен сатмыйм дип, спиртлы эчемлек кулланган шоферны күрсә дә, ДАИ хезмәткәрләренә хәбәр итми. Ә бу вакытта кемнеңдер газиз кешесе нәкъ менә шушы шоферның тәгәрмәче астына керер дип берәү дә уйламый. Шул килеш кайтып китә инде, юлда нәмә булмас. Тәгәрәсә инде, Алла сакласын. Машина түгел яңадан бердән. Үзе имгәнеп калса. Юк инде инде. Не, алай димә, Алла сакласын. Юк, син шушы килеш кайтып җитәрсеңме? Кайтып җитәмисең бит син. Каян анда кеше алып торасың бит? Үләсеңне белсәң, бер кем дә белми. Менә өрдегез. Әйе. Менә чиге видео төшереп тора, икенче дә видео төшереп тора. Анысын күрдем инде мин. Әгәр дә безнең прибор белән согласен булсам, да протокол төзеп торам. Әгәр дә не согласен булсам, больницага алып барам. Без проблем. Узган җомгада гына да Мөслимнең үзендә биш юл транспорт һәлакәте булды. ДАИ инспекторлары аварияләрнең сәбәбен игътибарсызлык дип атады. Машиналары белән артка чигенгәндә, юл чатында борылганда каршы як полосага кереп борылу сәбәпле, Машиналарның барысына да техник зыян килгән. Ел башыннан җирлегебездә механик характердагы 68 юл-транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларның икесендә шоферлар җиңелчә тән җәрәхәтләре алган. Юл хаталарны кичерми, ваемсызлык шоферның юлдашы булмасын иде. Кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырларсың дигәннәр. Исерекне үзеңә юлдаш итмә. Башкаларның хаталары сезгә үрнәк түгел, ә сабак булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе.